Моннан 79 ел элек, 22 июньдә немец гаскәрләре сугыш игълан итмичә СССР чиген үтеп кереп һөҗүм башлаган. Елның иң озын көне шул вакыттан бирле Русиядә Ватан өчен көрәштә башын салган кешеләр истәлегенә Хәтер һәм кайгы көне дип игълан ителде. 1418 көнгә сузылган каһәрле сугышта районнан 10 меңнән артык кеше катнашып, 6841 яугир яу кырларында ятып калды. Бүген инде районда җиңү алып кайткан нибары 18 ветеран гомер кичерә. Тылда да бит ул елларда җиңү өчен көрәш барган. Өлкәннәр, хатын-кызлар, бала-чага тешләрен кысып сугышчыларга ярдәм итәргә тырышкан, көн саен фидакарь хезмәт белән яшәгән. Һәр елдагыча районда бу көнне истәлекле чаралар үтте. Район үзәгенең Дан монументында оештырылган митингта район хакимиятенең мәгълүмати-аналитик һәм кадрлар эше бүлеге начальнигы Рамил Нуртдинов, Район ветераннар советы рәисе Анатолий Романов, сугыш ветераны Тимерзада Мөсәлимов, сугыш чоры баласы, мәгариф өлкәсе ветераны Фәнә Минһаҗева, хәрби туганлык оешмасы вәкилләре һәм яшь армиячеләр катнашты. Канлы елларның корбаннары бер минут тынлык белән искә алынды. Арытаба өлкәннәр һәм яшьләр бергәләп тыл ветераннары һәм сугыш балалары истәлегенә куелган һәйкәлгә, Муса Гәрәев бюстына чәчәкләр салды. Муса Гайса улы Гәрәев 16 яшендә чыгып китә авылдан, 22 яшендә ике тапкыр Советлар Союзы герое була. Безнең республикада ул бердәнбер. Якын-тирә республикалар, илебезне, республиканы әйләндереп торган 11 субъект бар, шуларның берсендә дә ике тапкыр Советлар Союзы герое юк. Без моның белән горурланабыз, без бу героебызга табынабыз, бу героебызны йөрәкләребезнең түрендә, хәтеребездә тотып яшәтәбез. Киләчәктә дә менә бүгенге буын шушыны эстафетаны алып, киләчәк буыннарга тапшыруда үзләренең өлешен кертерләр дип ышанабыз. Без тырышып хезмәт итәргә, матур иттереп яшәргә тиешбез. Шул вакытта илебезнең куәте нык була, илебезгә беркем дә тар-мар итә алмай. Рәхмәт килгәнегез өчен, барыгызга да саулык-сәламәтлек, киләчәктә тынычлык астында, күк астында яшәргә язсын! Мин 42 нче елны Бобруйскидан сугышка кереп киттем. Мәскәүләргә барып, Ленинградларда алышканда катнаштым. Свердловскиләрдә ике мәртәбә булдым. 47 нче елны мартның 14-ндә кайтып килдем. Җиде ел сугышта йөрдем. Бүгенге яшьләргә сезнең теләкләрегез нинди булыр? Яшьләргә дөньялар тыныч булсын. Бала-чагалар ата-әнәләргә кайгы китермәсен. Иң теләкләрем шул. Мин үзем ата тәрбиясе күрмәдем. Атадан 2 яшьтә калган мин. Хәзер Аллага шөкер, 94 яшемдә киттем. Ходай Тәгалә безгә гомерне бирде. Мин сугыш чоры баласымын. Сугыш чорының иң авыр михнәтләрен, иң авыр көннәрен без үз җилкәбездә татыдык. Минем әтием 42 нче елны Сугышка китте һәм 43 нче елны сентябрь аенда инде Дон елгасына батып үлде. Өйгә әйләнеп кайта алмады. Менә ул киткән төнне бертуган сеңлем Фәүзия дөньяга килде. Шул туып ике сәгать торганнан соң әти сугышка чыгып китте. Менә шул сеңлем гомер буена, менә бүгенге көндә ул Уфада яши үз гаиләсе белән, әти сүзен әйтә алмыйча, Әти тәрбиясен күрәлмичә үсте. Рәхмәт әниебезгә. Авырлыкларга бирешмәде әниебез. Безне карап, тәрбияләп үстерде. Менә мин бигрәк тә нык шул чордагы хатыннарга карата әйтәм. Никадәр авыр булмасын, бер генә хатын да баласын читкә җибәрмәде. Күз карасы кебек саклады. Ә менә хәзерге заманда чак кына икенче күренешләр күренә. Шуңа безнең йөрәк бик тә әрни. Эй, мин әйтәм, Хәзерге матур тормышның кадерен белеп кенә яшәргә кирәк бит. Сугышлар булмасын дип теләдек тә теләдек, ә менә коронавирус килеп чыгар диеп, шушындый хәлләр булыр дип һич кенә башыбызга килмәде. Үтәр монсы да, Аллага шөкер, без бөтенесен дә үткәрдек, монысын да үткәрәбез, иншалла. Онытылмый канлы көннәр, әрни йөрәк ярадан, утлы көлләр таралмасын җир йөзенә яңадан. Шулай ук бу көнне Мәскәү вакыты белән 12 дә 15 сәгатьтә бөтен ил, бөтен Русия тынлык минутына кушылды. Нәкъ менә шул вакытта СССРның тышкы эшләр халык комиссары Вячеслав Молотов туры эфирга чыккан һәм халыкка Германия һөҗүме турында хәбәр иткән. Ә 22 июньга каршы төндә сәгать дүрттә бөтен Башкортстан Хәтер шәме акциясенә кушылды. Илеш районында бу чараны Җиңү волонтерлары күтәреп алды. Дан монументында яшьләр сугыштан кайтмаган, яисә Җиңү алып кайтып, бүген инде арабызда булмаган илешлеләр истәлегенә шәмнәр кабызды. Еллар үтер, буыннар алмашыныр, ләкин безнең бәхетле киләчәк өчен көрәшкәннәрне онытырга хакыбыз юк. Булганнарның кадерен белеп, игелеккә омтылып кылган гамәлләребез күбрәк, тормышыбыз матур, күгебез аяз булсын иде. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.